Ул бар иде җирдә, ул бар иде миндә, без бар идек илдә. Ә ил хәзер кемдә? Кайттым, әллә киттем, еллар төркем-төркем, узган әллә кая, никтер аяктая. Бу бозларда тоташ, кемдер сиңа охшаш, елмаеп кул бирә, саумы Салих дия. Мин бар идем җирдә, мин бар идем синдә, без бар идек дәшим курыкмыйча кемгә.